Яңалыклар чыгарылыш үз өчен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Татарстанда 75 мәктәп яңа уку елына әзер түгел, алар арасында Чаллы белем бирү учреждениеләре дә бар. Җиңү паркында Чаллыдан чыккан 11 Советлар Союзы героена һәйкәлләр куела. Аны ачу тантанасы 30 августта булачак. Бу хакта Римма Әхмәтова. Авыр йөк машина йөртүчеләре һөнәри осталыкларын күрсәтте. Мэр кубогына багышланган ярышны Мәрьям Файрушина күзәтте. Татарстанда 75 мәктәп яңа уку елына әзер түгел, алар арасында Чаллы мәктәпләре дә бар. Бу хакта хөкүмәт йортында узган киңәшмәдә Рөстәм Миңнеханов хәбәр итте. Президент әйтүенчә, республикадагы 19 белем бирү учреждениесендә капиталь төзекләндерү төгәлләнмәгән. Шулай ук янгын куркынычсызлыгын тәэмин итү мәсьәләсе дә хәл ителмәгән. Президент Мәгариф һәм төзелеш министрлыкларына моның сәбәпләрен ачыкларга күрсәтмә бирде. Мәгариф министрлыгыннан хәбәр итүләренчә, яңа уку елына әзер булмаган мәктәпләр исемлегендә Чаллыдан 2 белем учагы бар. Алар Никита Кайманов исемендәге кадет мәктәбе һәм Калкан полиция мәктәбе. Алар быел капиталь төзекләндерү программасында катнаша. Алкоголь эчемлекләрне төнлә саталары Чаллы кайнар элемтәсенә бу хакта 65-нче комплекста яшәүчеләр хәбәр итте. Шәһәрдәшләр әйтүенчә, биредә алкомаркетлар көннән-көн күбәя, сату нокталары рөхсәт ителмәгән урында ачыла, кайберләре тәүлек буе эшли. Шәһәрдә закон бузучы эшмәкәрләр белән ничек көрәшәләр, алдагы сюжетта карагыз. Алкоголь инспекция хезмәткәрләре быел спиртлы эчемлекләрне законсыз сату буенча 200-дән артык тикшерү үткәргән. Иң күп очрый торган закон бузулар, кирәкле документлар һәм лицензия булмау, тыелган вакытта сату, фанфуриклар белән сәүдә итү, сату өчен медицина оешмалары янында һәм тукталышларда алып бару. Запрещена реализация алкогольной продукции в нестационарных торговых объектах. И также вообще запрещена реализация какой-либо алкогольной продукции, неважно, магазин это или предприятие общественного питания, если входная группа организована со стороны двора. А если это предприятие общественного питания типа бар, реализация алкогольной продукции запрещена в многоквартирном доме. 65-нче комплекста алкоголь сатучы бар, торак йортта урнашкан. Биредә яшәүчеләр белдерүенчә, ашамлыклар кибетендә тәүлек буе спиртлы эчемлекләр саталар. Инспекциядә әлеге кибет хуҗасы административ җаваплылыкка тартылган. Ул 20 000 сумнан артык штраф түләргә тиеш дип аңлаттылар. Торучы кешеләр жалоб итәләр. Күп монда теге ишә торган ниләр, пиво сата торган магазин ниләр, кафелар. Монда күп яшьләр күп монда. Поэтому төннә сату була. Конечно, штрафовать барыбер продолжает не сатырга. Әгәр законсыз алкоголь сатуның шаһиты булсагыз, алкоголь инспекциясына яки халык контроле дәүләт порталына мөрәҗәгать итә аласыз. Мәрьям Файрушина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Әгәр сезнең идея булса, проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек дәвамында эшли. Кыска гудактан соң хәбәрегезне әйтегез, безнең корреспондентлар сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Җиңү паркында 11 Советлар Союзы героена һәйкәлләр куела. Алар төрле елларда Чаллыда яшәгән һәм эшләгән кешеләр. Араларында шушылар да, разведчиклар да бар. Аларның берсе Кашаев Николай Петрович, төп Чаллы кешесе. Биредә туып үскән, сугыштан соң Мәскәүдә яшәгән. Моңа кадәр аңа бер җирдә дә һәйкәл куелмаган булган. Скульптураларның авторы җирле рәссам Вадим Ихсанов. Бу проектны игелекле эшләре белән танылган шәһәрдәшебез Радик Равилов тәкъдим иткән һәм бюстларны тулысы белән үз хисабына ясаткан. Сіз мәйтәмші ойлайсыз, әгерде геройларның аллеясын мен өзімнен ясап қойсам, бек шәп болар еділер. Мен шыннан соң инде ясарға тындым. Біз мұны ясадық, деді бір ел таманызат башлаған ек. Алла тілесе 30-да очабыз. Бу атна ахырында Чаллы хаҗиларының беренче төркеме кайтып җитәргә тиеш. Быел безнең шәһәрдән Согут Гарәбстанына 100-дән артык кеше китте. Алар юлламаларын Татарстан Диния нәзарәтенең хаҗ операторы аша алганнар. Шәһәрдәшләребез барысы да исән-сау хаҗ гамәлләрен тиешенчә башкардылар дип хәбәр иттеләр хаҗдан безнең редакциягә. Аеруча рәхмәт әйтеп китәсе килә шушы оештыручыларга. Bir evdə tutqarlanmadı, avtobuslarda vaxtında kildi. Rəhmət edib gitəsi kilə, hacilərimizə gerək vaxtda bir sabrlıqlarını göstərdilər, görkəm əxlaqlı ikənliklərini göstərdilər. Rəhmət edib gitəsi kilə, tabiblərə vaxtında onlar yerdən göstərib kildilər. Bir nindi ağırlıqsız şuşu
зор булган, büyük булган гыйбадәтләребезне үтеп чыктык, алхамдулилlah. Шолуда ауыр йөк машиналары арасында мэр кубогына багышланган ярыш узды. Бу чара инде 11-нче ел рәттән оештырыла. Ел сайын шәһәрдәшләр арасында зур кызыксыну уята. Мэр кубогын яулау өчен Удмуртия, Оренбург өлкәләреннән, хәтта Якутиядан да килгәннәр иде. Ярышның иң мавыктыргыч мизгелләре хәбәрчебез Мәрьям Файрушина сюжетында. Авыр йөк машиналары йөртүчеләре ярышын Ефәк юл һәм Дакар кебек тонлыклы бәйгеләрдә катнашкан КамАЗ мастер машиналары ачып җибәрде. Узышларда Алабуга, Казан, Глазов, Новотроицк шәһәрләреннән һәм Якутиядан барлыгы 33 йөртүче катнашты. Разгоняется его красный КамАЗ. Сейчас будет торможение. Очень быстро тормозит. Машина йөртүчеләргә тиз арада берничә дистанция үтәргә кирәк. Параллель парковка, гаражга керү, фигуралы йөрү. Иң авыр элементларның берсе гаражга керү. Бу биремне үтәгәндә хәтта юл билгесен дә бәрдерделәр. Тик шулай да ярышта катнашучылар дистанцияларны төгәл үтәргә тырышты. Тут не самое главное, как говорится, победить. Самое главное участие, чтобы каждый показал свое мастерство. Хотелось бы всем пожелать удачи ребятам. Ярышны өлкәннәр дә, балалар да кызыксынып карады. Biz монда беренче тапкыр гына түгел, инде былтырда килгән, безгә бу ярышлар бик ошый. Миңа бик ошый. Бөтенесе дә бик яхшы, мотор йөриләр. Нәтиҗәдә мэр кубогын Алабуга командасы яулады. Чаллы йөртүчеләре 2нче урында, 3нче урынны Удмуртия командасы алды. Мәрьям Файрушина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Хәзер рекламалы мәгълүмат Чаллыга кабат умартачы Пигановлар килде. Алар шәһәрдәшләрне яңа бал белән сыйлый. Гадәттәгечә татлы продукт белән КамАЗ мәдәният сараенда сәүдә итәләр. Ярминкә 2 сентябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Вот попробуйте. Высокогорный мед. Умартачылар сатып алучыларга һәр вакыт сыйфатлы һәм яңа йыртылган бал тәкъдим итә. Бу юлы Чаллыга балның 40тан артык төрен алып килгәннәр. Татлы продукт Адыгея, Башкортстан, Краснодар өлкәләренең кояшлы районнарыннан җыелган. Яңа йыртылган бал арасында акация, кыргый умарта балы төрләре бар. Мед диких пчел, вырезается рамка, и туда попадает пыльца, перга, маточное молочко. Достается один раз в сезон. Оздоравливает весь организм в целом. Особенно он полезен в осенне-зимний период. Белая акация – это светлый мед, мед без аллергии, детский мед. Пигановлар безнең шәһәрдә бал ярминкәләрен еш үткәрә. Шәһәрдәшләр алар алып килгән продукцияны яратып та өлгерде. Татлы продуктны теләп сатып алалар. Мед настоящий, вот он на языке долго держится, чуть-чуть горчинка и ароматный прям. Нет, правда хороший. Больше всего вот этот башкирский, я с Башкирии, и горчичный вкусный. Все попробовал, очень все вкусные меды. Все хорошо, молодцы. Шәһәрдәшләргә балны кулай бәядән сатып алу мөмкинлеге бар. 3 литрлы банкадагы чәчәк балы нибары 1000 сум тора. 1 килограмм сортлы бал алучыга 1 килограмм чәчәк балы бүләккә. Сатучылар иртәнге 10ннан кичке 7гә кадәр КамАЗ мәдәният сараенда эшли. Ярминкә 2 сентябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам, исәнмин булыгыз. Пять девяток единица. Комфортабельные поездки в Казань. Забираем с ближайшей остановки. Каждая 10-я поездка бесплатная. Единый многоканальный телефон. 5 девяток единица. Довезем вас до столицы.